икенде безнең 5000 ярым тиражыбыз бар. Әмәт газетасын инде нигездә 40 яшьтән өлкәнрәкләр укыйлар. Безнең газетаның үзенең штатында 3 журналист кына, калганнары инде безнең штаттан тыш хәбәрчеләрбез һәр районда бар. Алар безгә хәбәрләрен җибәреп торалар, бергәләшеп эшлибез. Иң күбе инде татар теле укытучылары белән хезмәттәшлек итәбез. Ветеран журналистлар бар, шулар белән бергәләп хезмәттәшлек итәбез. Күбрәк нинди эштәге мәкаләләр чыга Өмет газетасында? Өмет газетасында дөресен әйткәндә ул өлкәдә бердән-бер татар газетасы, шуңа күрә анда бөтен темада яктыртыла. Иң беренче безнең беренче битебез менә мин сезгә күрсәтә дә алам инде. Иң беренче, икенче битләре безнең сәясәткә багышланган, губернатор эше, хөкүмәт өчен билгелибез. Аннан соң бездә күп бар инде. Халыклар, шәхесләр турында язабыз. Менә сугышның 75 еллыгы якынлашып килә, җиңүнең анда инде сугыш темасын яктыртабыз. Дин темасына бирелә безнең һәр атнада җәмгыять вәгазьләре басылып килә. Шигърият бите бар. Һәм шулай ук кыска гына әсәрләр биреп барабыз үзебезнең газетабызда. Һәм менә соңгы битендә инде безнең кытлаулар, безнең бик күп кытлаулар чыгып килә. Менә инде бу халыкның Өмәтне укуы аларга тартылуын күрсәтеп тора. Менә бездә 24 район газетасы чыгып килә. Һәм тагын юк русча, татар телендә бер генә күбәк кичкенә сабирамында булырга тиеш. Без чыгымнарыбызның 60%-ын подписка һәм менә соңгы битне ачып карасагыз, безнең һәр кытлаулар кай вакытта бер биткә дә сыймый, 2 биттә була. Менә бүгенге саныбызда, кичәге саныбызда 2 бит булды кытлаулар. Менә шул кытлаулар белән подпискадан безнең 60% чыгымнарыбыз где-то 3 миллион ярым елына. Дәүләттән алабыз без 1 миллион да 600 мең. Менә киләсе елга әле губернатор кушуы буенча үзебезнең сайтыбызны без ачып җибәрдек. Сайт өчен аерым акча бирәләр инде. Анда кеше алып, ул кеше сайтны алып барырга тиеш, аккаунтларда хәбәрләр урнаштырырга тиеш. Менә шундый. Сайтларын ачып карагыз, шундый шәбешле сайт. Хәбәрләр куелып бара, бөтен дөнья татар конгрессы кичә дә әйттем әйе. Бөтен дөнья татар конгрессының сайтына без шул хәбәрләрне алып куеп барабыз. Сайт көндә яңартыла, көндә яңа хәбәр куя сайтка. Еллык бюджет где-то 5 миллион артып китә сездә. 5 миллионнан артык әйе, 5 миллионнан артык. Менә без бергәнең дә бит инде ниндидер аның керемнәре, чыгымнары бар. Алар белән 5 миллионнан артып китә инде. Безнең айына 2 тапкыр була бит инде 12 битле газета чыгарабыз. Бер газетабыз 16 битле без бергә белән, 8 бит үзебезнеке, 8 бит без бергә белән 16 бит була. Һәм айның соңгы саны 16 бит чыгарабыз без, чөнки теге без бергә белән чыкканның 4 бите төшеп калганга күрә без инде аны 16 битле ясап чыгарабыз. Атна сайын чыга. Атна сайын 12 биттә. Нинди тираж? Тиражыбыз бүгенге көндә 5100. Штат зурмы? Штатыбыз 5 кеше, шуның берсе инде мин булам, икенчесе җаваплы секретарь да, дизайнер да, корректор да, хатыным да дип әйтәсем килә. Аннан соң бухгалтерыбыз бар безнең өлкә дәүләт учреждениесе булганга күрә, фотографыбыз бар һәм водителебез. Дөрес бәя бирә, җиңүчене ачыклау өчен шактый катлаулы эш булды. Балалар чыгышына гадел бәя биреп, җиңүчеләрне билгеләү өчен жюри составына һәр төбәктән дә укытучылар кирде. Корпунктта безнең монда 3 кеше водитель берәү, аннан соң оператор-монтажер и мин директор-корреспондент. Әйткәнемчә инде 7 регионны без обслуживаем, башка корпунктлардан аермалы буларак бөтенсенә җиребез. План безгә Ләйсәнә бирә 14-не. Ләйсәнә генә түгел, бөтен тыйнлык өчен яңалыкларга, манзарага без бирәбез 22-23тән калган юк. План буенча арттырып үтә барабыз. План буенча 14 булырга тиеш, 22-не бирәбез без һәр төрле ниләргә. Менә монда монтажны Әхмәт белән без икәү монда. Вот менә шушылар. Во-первых, миңа как автономный рейс буларак үземнең регионны күрсәтү важно. И минем максат куйган Ульяновск атнасына 2 мәртәбә телевизорда ишетелергә тиеш. Ульяновск дигән сүз, чтобы мин говорю, чтобы наш регион был на слуху, Сергей Иванович, надо дигән дә. Ну, раз так надо, ну давай запишемся, что әйтә. Вот, на слуху булырга тиеш дип. Минем принцип шундый. 22 сюжет атнагамы айга? Юк, айга. Атнага 22-не бирә алмый беркем дә. Менә Рамис кебек ул бердән. Аның кебек мактар өчен түгел ул. Чынлап та ул булай теге мактау гына түгел. Мин тыгыз элемтәдә эшләгән өчен әйтәм, мәсәлән, Ульяновск өлкәсе гомумән менә иң әйбәт эшләүче корпункт.
Çünkü mene nindi vakıga onu şundi demlep yasay süjetin andi mene bar bizning korpontlar köp bizning olar. Koy birisi mene tegi süjetka kirede şiga. Mesela körsetirishin Ramiz tübüne düşüp demlep işli mene şunsı ayarlıp tura. Tagın birey bir mene Remis'in sujeti biz qarab barabız her bir topşuruğunu her bir sujetini bizgine tugul vasıgayiş qarab bara totarlarının her bir topşuruğu ne bit her bir son qarab bara ulan uzunça analiz yası beye bire ulan absurd dünyaya kırtaşagali ikincisinde hem ulay temel Remis'in sujeti bulmazsa çup kalsa Remis görünmedi değil mi? Bir misal Totar diktan bu inşa her bir regionlardan istediler totarlar topşuruğu polностью regionlar açıt birler şulay buldu bulay bildi. Remis Kulatka'da gani fukularındaydı. İkinci günde kildik, vasıga işte. Şu men ulyan diktat yazmadım illa Remis'ini görmedim dey. Ucu mene şul da sizler, ul da sizler. Demek mene her bir topşuruk güzüğünde, her bir neseni qarab barlar. Вот şol. Bire rahmet hatları senin bizim her şarada qatnaşqanımızı, onu yaptırtqanımızı anlarsın biz yasıyız elə nege rayonlardagı avtonomiyalarga filmler yasap berебез. Сразу әйтәм, түләүсез үзебезнең автономиялык битендә. Аларга кирәк аларның эшчәнлеген күрсәтергә, үзләренең районда клубта глава каршында татар мәдәният көне башлана и 10 минутлык фильм. Анда узган чараларны ясап беребез. Матур Әхмәт заставкасын ясый. И музыкада бара бүтән чаралар менә шул районда узган. Һәр районга ясап без бүләк итәбез ул нәрсәне, калдырам, флешкада безне и үзебезнең автономияның менә 14 көне безнең исполком утырышы була. Без ясыйбыз 15 минутлык фильм. 120 şara her birsin sekundlap күрсәтеп чыгабыз. Укыттырмыш аңна просто күрсәтеп барабыз. 5 август, 10 август күрсәтеп әйләнеп, штоп халык күрсен дип. Шуңа күрә штаттан эшләрендә күп алып бара. Общественный рәхмәт, рәхмәт бесплатно эшләп бара ул нәрсәләргә һәр вакытта да. Ул шушыннан әкренләп биреп барабыз. Аларның тандем көрүнүп тора менә эшләрнең теге ниеннән, нәтиҗәсеннән. Операторы да менә шул китап тота икән, аны төшергән икән, менә җигеп килеп эшли ул. Менә шундый тандемда гына эшләсәң эшләп була. Менә шул мәгънәсендә оператор белән алар икесе бик Барыр минем бер сорау бар. Бик күп регионнан аласың үзеңә име? Аңа бит вакыт кирәк, барырга кирәк, төшерергә кирәк, кайтырга кирәк, монтажларга кирәк. Гомумән алган вакытта мин карап тордым, син монда бик дәрәҗәле кеше губернатор каршысында һәм татар эшләрендә соңгы рольне уйнамыйсың, оештыру буенча тоже беренче урыннарның берсен аласың. Ничек өлгерәсең, кашан җыклыйсың? Мин әзиклим. Менә бу җыклап 3 сәгать ярым, 4 сәгать җыкым миңа җитә, кемдә җыклам, мине бу төндә натура. И җитә дә җыксы да килми. Әзик иртүк торам, мин 4 язам, 5 ярда мин яза башлыйм, утырам да компьютерда birinci etажга чыгып неде кухняда күп эшне анда эшләйм. 2 килогә мин сәгать 9-да Әхмәткә яздырам, китәм автономия эше буенча уже. Әхмәт монтаж ясый, весь тавышны яздырам, әйтәм, кайсы нәрсә куярга и дальше эшләп бетерә алам. Мин уже до обеда җирем автономиягә китәм, монтаж итәм, общественный эшләрен бөтен эшләрендә. И барып кайткан сюжетин безгә дә язып җибәрә. Конгресс сайтына да Рамис җибәрә хәбәрләрне Ульяновскидан. Менә